Без булып торган иде. Әлбәттә, безнең ниләребез шул кадәрле күп ниләр кичергән инде. Менә Аллаһның рәхмәте, әлбәттә, Ярмәк, Ярмәкнең тарихы бик бай. Аллаһка шөкер, безнең инде бу мәчетебез генә түгел, әлбәттә, менә Ярмөхәммәт бабабызның шәҗәрәсе, асыл хуҗа мазартан тотынган Ярмөхәммәтнең шәҗәрәсен дә ясадык без. Безнең инде, әлбәттә, нидә, ниткән вакытта Хөснулла хәзрәтне алып киләре 1890 нчы елда. Менә безнең авылыбызга тирән эз калдырган. Киләсе елга Хөснулла хәзрәтнең тууына да юбилейный ел була. Алла насыйп итсә, анда исәпкә алып китәрбез. Ахун Хөснулла хәзрәтнең, әлбәттә, аның ниләре, бер-бер елны бит инде без юбилейны үткәргән идек Хөснулла хәзрәтнең. Әлбәттә, менә аның кыскача гына мин биографиясен итеп, үзенең фотографиясе дә. Менә ул Хөснулла хәзрәт, әлбәттә, фотографиясе белән бергәләп биографиясен ясаган идек без аның, Хөснулла хәзрәтнең. Менә, әлбәттә, Хөснулла хәзрәт мәдрәсә, мен бу бинаның турында ни әйтәм, менә бу Хөснулла хәзрәтнең мәчете. 1890 нчы елны Богырсаннан бурасын китерәләр, и Хөснулла хәзрәт шушында имам булып кайта. Һәм инде, әлбәттә, Үзенең ниендә, мәчетендә мәдрәсә ача. Иң беренче шушыннан. Хөснулла хәзрәт укыткан вакытта бер укытуның ике төр тәртибе бар. Ысул җәдид, ысул кадими. Иске дигән сүз, кадими. Кадими ысул булган вакытта укытканнар бары тик динне генә. Хөснулла хәзрәт үзе Чаршылы мәче ниендә Габделфатых хәзрәттә укыган вакытта ул инде җәдидчелек, яңачылыкны кертә. Һәм, әлбәттә, мәдрәсәдә укыткан вакытта география, аннары соң тарих, хисап шушыларны кертә башлый. Менә Хысулла хәзрәт вакытындагы дипломнарның вариантлары шәкертләрнең бер мәктәптән икенче мәктәпкә карарсыз ала теләсә. Нигә керткәнлегенә, образецы менә шундый диплом, менә монда нинди фәннәр укытылган язган һәм саннары белән ителгән бөтенесе. Ул менә икенче төрле варианты да бар. Монда инде Бу шәһәр мәдрәсәләрендә укыткандагы үзебезнең галимнәребезнең ниләре белән бергә эшләнгән әйберләр болар бөтенесе. Хөснулла хәзрәт, әлбәттә, бик күп хезмәт куя безгә. Хөснулла хәзрәт бик күп хезмәт куя шушы ниләр буенча. Ул инде, әлбәттә, җәмәгать нигә үзенең хезмәтләрен аның турында, әлбәттә, балаларны укыту, күп ниләр аның ниләр белән Хөснулла хәзрәт һәрвакыт авыл өчен кайгырып итеп йөри торган була. Жалоба язучылар һәрвакыт булган. Вакыт газетасында ярмәкләр алар, ялкау халык. Аннары алар инде, әлбәттә, бер нәрсә җирләрендә чәчмиләр, кешегә яллатып чәчтерәләр, алар бернинди гәҗит-журнал алдырмыйлар дип, шушындый Вакыт гнеендә гәҗитендә басыла, Борсаны чыга торган гәҗиттә Ярмәкне яманлап язган ни чыга. Һәм Хасулла хәзрәт Вакыт җәриясенең 115 нче сан өченче битендә, менә Хасулла хәзрәтнең ни гарәпчәсен дә мин бирдем, и тәрҗемәсен дә бирдем, 108 нче номерында өязебездә булган Ярмәк авыл халкыны яманлап бер мәктүл язылгандыр. Бу мәктүптә язу шәйләр дөрес түгелдер. Зира бу карья халлар җилләрен әҗарага бирми, Кешегә бирмичә үзләре чәчәләр. Һәр йортта икешәр тимер сабан бар. Үзләренең өч җәмигъ мәчетләрен сарыф үзләренең байлар 12 мең акча сарыф тоттылар. Ярмәктә ошбу гәҗитә алынып тора. Ике Тәрҗеман газетасы, өч Вакыт, өч Өлфәт, бер Казан мөхбире, бер Йолдыз гәҗите, бер Аз халык, бер Фикер, бер Төрек, бер Таң, бер Санкт-Петербургский Сельские ведомости ның безнең волостьта җиде гыйдәт Вакыт алына. Шуның белән, әлбәттә, Хөснулла хәзрәт нитеп тора. Менә Хасулла хәзрәтнең ниләре, әлбәттә, ул бик күп материаллары. Ул инде мәдрәсәдә укыган вакытында Гыйльман ахун белән бик, әлбәттә, нитергән булган. Һәм инде шушы Гыйльман ахунның вафат булганнан соң, аның малае, безнең күренекле татар шәхесебез Фатих Кәриминең бит инде аның малае, аның менә соболезнование язган ниләре бар, монда бөтенесен укып тормыйм, Булат абый сезгә истәлеккә. Булат абый, кая утырдың әле син? Монда, монда. Менә бөтенесе сезгә истәлеккә иттереп бирәм Хасулла хәзрәт турында, иншалла, киләсе Без инде әле эзлибез аның материаллары турында, Алла теләсә. Менә аннары мин әле монда Бакай мулласына хәтле тагын таптым. Киләсе елга бит инде авылыбызга 280 ел була. Менә 2012 елны мәчетебезгә 25 ел мин әнә кечкенә генә җыентык ясаган идем, моны күбегездә булды. Монда аннары соң Гатиятулла бабайның авылыбызның язучысы Гатиятулла бабайның биографиясен җыйган идек, әлбәттә. Аннары соң менә Юкәлтау авылы серләре, Юкәлтау авылында бит инде 1800, ә 1688 елны авыл булганлыгы турында кыскача гына мәгълүмат бит җыйган идек. Урта Имәнлектә безнең каберлек бар, аның тарихы, менә Урта Имәнлектә кыскача гына әйтелгән. Аннары соң, җәмәгать, без шул кадәрле ниле, бай тарихлы халык, бай тарихлы халык, җәмәгать, безнең үзебезнең диалектта сөйләгән вакытта Шундый сүзләр белән сөйләшәбез, үзебез сизмибез дә аны, әмма ләкин ул сүзләр беркая да кире очрамый. Ул кайбер сүзләр онытылып беткән, кайбер сүзләр, әлбәттә, инде югалган, кайсыберләре гаҗәп бер Ярмәктә генә сүнелә. Мин аларын җыйдым. Әби-бабайлар мирасы сүз һәм тел байлыгы. Сүз күңелдә очкын булып көйри, сүз арыслан итә йөрәкне. Гамил Абзалның шигыре белән монда безнең Ярмәктә сөйләнгән сүзләр. Менә 106 сүз әле яңадан өстәлде. Һәрберсен аңлатып, тәрҗемәсе белән бергә итеп. Менә Ярингәгә дибез киләсе елганы. Ул, әлбәттә, бер Ярмәктә генә әйтә торган кайбер сүзләр. Элперәк, нык юка, нәзеккә элперәк кебек ни әйтәбез. Кайберләрен генә әйтеп китерәм сезгә. Кузыту, котырту дигән сүз, менә ниләрен аннан соң чыжымын тарту, серен белергә тырышу. Менә алар бөтенесе Ярмәктә сөйләнә торган ниләр генә. Бу, әлбәттә, үзебезнең өчен зур байлык. Шуңа күрә Әйе. Менә шуларны бөтенесен әйтергә тиешбез, әлбәттә, җәмәгать. Менә Хәзрәт, анда бар ызнаш дигән сүз бар, ызнаш. Ул ул урыс теленнән кергән сүзләр алар. Менә ниләр шәҗәрәне дә куйдык, монда кыскача гына әйтелгән. Әлбәттә, игътибарыгызга менә Ярмәкнең ниләре. Әхтәм бабай бу инде, Әхтәм нидән, Әхтәм Наил абыйларның бабалары. Фәйзулла Гайсин бу минем бабай, менә безнең шәҗәрәбез шушы әйтелгән. Нәзир Йосыпов, Зәбир, Әмир менә алар өчесе дә бер туган. Гуман җиреннән, Йеменский республикадан килгәннәрнең бабал ниләре. Менә Гарифуллин Наил абыйның ниләре бабалары, бөтенесе Фаил абыйның ниләре, бөтенесе шулардан килгән. Биктимер бу Польшадан килгән. Аннары Әбделкәрим, Сәйфелмелек Ходайбирде углы, менә безнең летописьне язып баручы бабаебыз. Әбделкәрим, Саттар, Фәтхулла, Рафик, Рафик Түкәли, бу Себер ханының нәсел дәвамчылары монда менә ниләрнең, Мәдхәт абыйның бабалары бөтенесе шулар барысы да әйтелгән. Монда бөтенесен әйтеп чыга. Менә Хосулла хәзрәтнең, Баһаутдиннең нәселләре, менә балаларының кыскача гына әйтелгән ниләре. Безнең бай ниләребез күп, Аллага шөкер. Менә шуңа күрә, җәмәгать, ничек булса да шушы әйберләрне саклап каласы иде. Шушы әйберләребез безгә, әлбәттә, киләчәктә югалмасын иде. Әлбәттә, мин үзем, безнең бит инде Юкәлтау авылы турында сүз кузгаттык та, Юкәлтау авылы турында архивтан таптык материал. Деревня Мулла Ермаков, что на реке Сок, Юкәлитау ТОЗ дигән. Третья ревизия, 1762 год. Менә монда Сарбикул авылыннан Бәркәтәдән кайдан килеп чыкканлыгын, менә Фәйзулла бабам турында әйттем. Деревня Ермак Абыш, Тоникесок, өченче ревизия, 762 нче Типтәри, Надыровская волость, Казанской дороги, Оренбургской губернии дигән. Асей Азаматов, Сороковыйдан, он и перешел из деревни Сарабикула. Его сын Ислангул, его сын, брат Айса, Айсы сын Фәйзулла. Менә бу безнең бабаларыбыз булып чыкты. Ул менә шушы, әлбәттә, материаллар бик күп. Киләсе елга ничек булса да шушы ниләрне акча табып бастырасы, әлбәттә, менә шушыларны барысын да югалтмыйсы, Алла теләсә, җәмәгать. Менә күреп торасыз, безнең бабаларыбыз тарихын, шәҗәрәне өйрәнәбез дә, кайдан гына килмәгәннәр, бөтенесе нигә килгәннәр? Динебез югалмасын, милләтебез, телебез югалмасын дип, шушыннан качып, әллә кайлардан, ерак-ерак җирләрдән килгәннәр, шушында урнашканнар. Менә инде 280 ел буе, Аллага шөкер, кунакчыллык белән, шундый ярдәмчелек белән яшәп киләбез. Инде киләсе елга да шушы өйләребез югалмыйча яшәсен и, Аллага шөкер. Менә хә ничә елдан бирле шушы мәчетебез дә 25 ел була киләсе елга мәчетебезнең хезмәт итүенә дә Аллага шөкер, менә бу мәдрәсә төзелгәненә дә, Хосулла хәзрәтнең мәчете бит инде бу, анарга да дога барып торсын. Аллага шөкер, менә шулай бердәмлекне югалтмыйча, ничек булса да шулай бергә бергә итәргә булсын, рәхмәт. Менә бүген Корбан табына чакырдык сезне. Корбанга, әлбәттә, өлеш кертүчеләр бик күп кешеләр булды. Алланың рәхмәте яусын барчасына да. Әлбәттә, менә шушы нигә безнең инде менә бүген, Алла насыйп итсә, ир-атлар, иртәгә Алла насыйп итсә, хатын-кызларны чакырабыз. Һәрберегез әйтерсез үзегезнең апаларыбызга, иртәгә хатын-кызлар була. Аннары соң берсекөнгә Авылыбызда дүшәмбе көнне терлек һөнәр ияләре, бөтен специалистларны чакырдык монда, Алла теләсә, милосердие эшчеләре дә, руслар да, ниләр барсы да. Һәм инде китештән соңга балалар, детсад балалары. Аннары соң вторник көнне Калимуллин Фәнис абыйга рәхмәт, үзебезнең авылны нигез салучы Ярмөхәммәт бабабызга багышлап, атап анарга корбан чалды. Бер корбанны бирде нигә оныгына, хөрмәтле мәчеткә, икенче корбанны бирде, Ярмәк бабайга чалып бирде. Менә Алла насыйп итсә, сишәмбе көнне без иртән сәгать тугызга монда җыелабыз. Бөтенебез и барабыз иң беренче авылыбызның читтә күмелгән Сейдяковага Батыргали янына. Аны зиярәт кылып, дога укып кайтабыз. Алла насыйп итсә. Аннан соң бит инде Салкын чишмә янында Асфальтка безнең керәбез әле. Нигә? Әй, менә шуны әйтәм, шуны әйтәм. Салкын чишмә турысында асфальтта гел фаҗигале урын, зәхмәтле урын. Ел саен без анда я, ни чыгабыз бит, ясин чыгабыз да. Аллага шөкер, тынычлык белән хәзер ул хәл, ул фаҗигале күренгән юк. Аннары барабыз Урта Имәнлеккә, менә нидән үзебезнең Корбангали каберенә, анда зиярәт кылабыз. Юкәлтау башына барып, Юкәлтауга әүлияләргә белән берлектә Ярмөхәммәт бабабызга атап дога кылабыз да, монда кайтабыз, Корбан шулпасына. Була, Ярмөхәммәт бабайның корбан шулпасы. Аннары инде сәгать уникегә без Таһира белән барабыз мәктәпкә, урта мәктәптә. Менә шушы корбан табыннарына багышлап урта мәктәбендә Веселый старт дигән спорт ярышлары була. Анда инде 90 бала катнаша, Алла насыйп итсә, беренче, бишенче сыйныф укучылары, башлангыч сыйныф укучылары. И шулар белән бергә ярыштан соң, рәхмәт, Таһира апа аңлатып китәр, бүләкләр бирәбез үзләренә. Монда мәчеткә чакырып, аннары инде шушы 90 баланы корбан табынына катнаша. Менә шундый ниятләребез алла теләсә. Бик зур рәхмәт, әлбәттә, менә Таһир абыйга рәхмәт. Без Таһир абый белән икебезнең дә холкыбыз бергә туры килә.